أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muhtaram Müslüman kardeşler. Allah-u Teala rızalığı için dip tatqan urazalarımızı Allah Teala kabul kılsın. Hem şuşu urazalarımızın en mühimi de Allah Teala'nın kabul etüü. Ayye 30 gün tatqan uraza ol savapsız, neticesiz kalmay. Hiç şeksiz. Lakin bit Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayta İhlas көңелдән Allah ризалыгы өчен дип тоткан ураза кабул булса, Аллаһы Тәгалә ул кешенең бөтен гөнаһларын кичерә ди. Ягъни син яңадан туган кеше буласың. Без елга бер тапкыр булса да, мохтаҗбыз менә шушы яңадан тууга, чистарынуга дип әйтик. Ул бит, мәсәлән, дәүләт тарафыннан да эштә юкка гына елына бер тапкыр безгә ял отпуск бирмиләр. Кеше ел буе эшләгәннән соң ял итеп алырга тиеш. Ял итмәсә, аның эшләү нәтиҗәсе кими. Аның эффекты кимиячәк. Шуңа күрә дә ял дигән нәрсә ул бар. Менә безнең дә җаныбызга, тәнебезгә шушы ял кирәк. Ләкин инде җан тән өчен генә түгел ураза. Аның кабуллыгы мөһим. Мәсәлән, кайбер эшне кеше эшли дә, мәсәлән, кеше аның турында нәрсә уйлый, аңа барбыр. Иң мөһиме үзем өчен эшләдем ди. Әмма без бу уразаны тотабыз Аллаһы Тәгалә өчен. Һәм шуңа күрә дә Аллаһы Тәгалә өчен дип тоткан уразабызның да ул кабул итәргә тиеш, һәм ул бәя бирергә тиеш. Һәм Аллаһы Тәгалә биргән киңәшләрдән дә шуңа күрә безгә чакмаска кирәк. Аллаһы Тәгалә безгә әйткән икән: ашамагыз, эчмәгез, якынлык кылмагыз, тыелып торыгыз дип. Димәк, Аллаһы Тәгалә безгә куша әле тагын гөнаһлардан да тыелып торырга. Әгәр кеше ураза тота икән, ләкин шул ук вакытта үзенең күзләрен, мәсәлән, фахишлеккә, матур кызларга караудан тыеп тормаса, туктале, мин бит уразада, бу бит Рамазан айы, башымны бырыйм әле димәсә, яки үзенең телен бузыклыктан, ялганнан, гайбәттән, яла ягудан тыеп тормаса, бу бит Рамазан айы, әзрәк телемне тыеп, начар гынахлы сүзләрне ташлап торыйм әле димәсә, шул ук вакытта үзенең аякларын да менә бүген монда бармыйча калыйм әле. Ел буе җирдем мин ул гынахлы урынга, бу айда мин әзрәк аякларымны ял иттерим әле димәсә. Я булмаса куллары белән дә туктале, мин ел буе моннан харам мал эләктердем, моннан харам мал тоттым, моннан харам әйбергә кагылдым дип кулларын тыеп тормаса, аның тоткан уразасы да ул ачлык булып санала. Ләкин кайбер кеше әйтә: мин гынахтан тыелып тора алмыйм, шуңа күрә дә тоткан уразамның мәгънәсе юк, уразага кирип тормыйм ди. Бу карашта дөрес түгел. Андый карашны да ишеткәнем бар. Мәсәлән, кеше әйтә: "Эй, мин бит сүгенәм" ди. Шуңа күрә уразага кирсәм дә, кирмәсәм дә миңа мәгънәсе юк ди. Юк. Уразага кирергә кирәк. Һәм шушы ураза тәэсирендә бу гынахлардан тыелырга, тырышырга кирәк. Һәм Аллаһы Тәгалә җиңеллеген бирә. Ул гына түгел, мөхтәрәм кардәшләр. Аның тагын бер кызык ягы бар. Ашамасаң, эчмәсәң, син хәлсезләнәсең. Хәлсезләнгәч, инде әллә нинди гынахлар кылырга теләгең калмый. Мәсәлән, син аш утырасың, синең бер генә уең, ашыйсың килә. Нинди инде ул бузык турында уйлау, хәл юганың турында уйларга. Синең бөтен уең мәшгуль, кайчан җитәр авыз ачу вакыты, бер йотым су эчәрмен дә ашап куермын. Менә шуңа күрә Аллаһ Тәгалә аның ул ягында уйлап куйган. Шуның өчен дә уразага кирергә кирәк. Һәм кергәннән соң аның нәтиҗәсен үзеңгә карыйсың. Әгәр дә инде нәтиҗәсен күрәсең икән, аннан соң икенче, өченче көнне дә шушы уразаны тотасың килә башлый. Шуның өчен дә Аллаһ Тәгалә безгә шушы уразаларыбызның, мөхтәрәм кардәшләр, иң мөһиме теләк белән кирергә насыйп итсен. Нәтиҗәсе булмый калмас. Вассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.